Сәлам, кызлар, малайлар. Сезне гадәттәгечә тылсымлы әкиятләр иленә чакырам. Сез әкият тыңларга әзерме? Бүген мин сезгә Абдулла Алишның Койрыклар исемле әкиятен сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Борын заманда юаш хайваннарның, ерткычларның койрыклары булмаган. Кешнәүче ат та, мөгрәүче сыер да чебеннәрне куа алмаганнар. Шаян тигән дә шикләүкләр аша ботактан ботакка сикереп уйнамаган. Көннәрдән бер көнне җанварлар җыелганнар да койрык алып калу турында киңәшләшкәннәр. Ак түшле саесканнарны чакырганнар, аларга да бик зур йомыш биргәннәр. Эй сез, ак түшле саесканнар, туры юлда адашканнар, бийек тауларга, кара урманнарга, җырлап аккан суларга безнең сүзне илтегез дигәннәр. Фәлән көнне кояш чыкканнан соң Карт имән янында койрык иләшәчәкләр диегез. Саесканнар төрлесе төрле якка очып киткәннәр һәм кычкырып барганнар. Эй сез, киң болыннарда, диңгез океаннарда, кара урманнарда яшәүче ерткычлар дигәннәр алар. Фәлән көнне кояш чыкканнан соң карт имән янына килегез, койрык иләшәчәкләр, килеп алыгыз. Ерткычлар бер артлы сорау яудырганнар. Бу нинди буйрык? Нәрсә соң ул койрык? Ул нәрсәгә кирәк? Әйтегез әле тизрәк. Хәйләкәр төлке сирне белгәч, аңа көлке. Өләшсәләр, барып алыйк, нәрсәгә кирәк? Үлчәп карыйк. Бәлки, күбебез сөенербез. Шуннан төн үткән, ерткычлар карт имән янына койрык алырга юлга чыкканнар. Кайсы үрмәләгән, кайсы йөгергән, кайсы чапкан. Кыр куяны да койрык алырга ашыккан. Тунын чистарткан, тәпиләре белән битен юган. Ләкин урамга чыгуга каты яңгырдан куркып тизрәк өенә чапкан. Ләкин оясында зак утырмаган. Аяк тавышларын ишетеп, ул тизрәк чыккан. Кем килә дип уйлаган. Һәм аюны күргән. Аю бабай, башкалардан калмыйсыңдыр, үзеңә дә койрык сайлыйсыңдыр. Шунда миңа да берәр генә булса койрык алып кайт әле. Әгәр дә онытмасам, алып кайтырмын. Авырышмы ни ул? Ярар. Шулай да аңа ышанып булмый. Аю бабай бит инде карт, онытыр вәгъдәсен, аннары табыр хәйләсен. Тагын башка берәүдән сорарга кирәк. Караса, анда тагын кемдер йөгерә. Бүре килә. Бурабай, карт имән янына барасыңдыр. Үзеңә койрык аласыңдыр. Шунда миңа да берәр генә койрык алып кайта алмассың микән? Барысына да җитерлек булса, берәрсе артып калса, алып кайтырмын дигән бүре. Юкка әрәм иттем моңа сүз. Бүре бит ул туймас күз. Сайлап бетерерләр, берәү дә калмас. Миңа бирмәс. Шул вакыт тагын аяк тавышы ишетелә. Кем соң анда? Төлке килә. Инде бу эш көлке, апакаем төлке, үзем бара алмадым. Койрыксыз калдым. Миңа да берәр койрык алып кайтмассың микән? Ярый, бер дә хафаланма. Бер кемгә дә зарланма. Куян дустым сорады диярмен. Иң яхшыны алып кайтып бирермен. Туның белән бер төстә булыр. Әллә кайдан ук беленеп торыр. Шулай итеп, төлке барысыннан да алдан имән янына барып җиткән. Карт имәннең ботаклары койрыклар белән тулы икән. Һәр ботак саен яңа койрык. Кайсы озын, кайсы кыска, кайсы ак, кайсы кара, кайсы туры, кайсы бөкре. Ә бүгенгә мин сезнең белән сау булашам, дусларым. Сау булыгыз!